Тарaf TV өзінің түнгі темасын қошты, һәм біз бүгін соль барының, яғни тұз барының туған күніне жиындық. Бірінші күн, 15 декабрь. Нешек болыр, тұзлы болыр ма, білмеймін, ансын енді біз алға таба көрербіз. Қазір фейс контрольны өтіп қарайбыз. Фейс контроль татарша ол шырай контроль ла. Вот шырай контроль кіртмейді нахай. Біз кірдік. Нешекті шындай фейс контрольны біз. Тыныш қына шындай езіп кіні дұлқын біздің алып кіріп кетті дәген. Қамына біз енді аның ол барының бір пішмағында. Шошы пішмаққа музыка мұнда келіп еріше. Һәм бүгін мұнда жаз, яшіл гүлдер. Туған күн құтлы болсын. Қойсы қыздың мұнда туған күні бүгін. У Соли. А где она? Везде. Держись. Қараңыз, шындай ғибара бар. Тұтатылына шындай ғибара бар. Мәселен, ашқа тұзын салып болады, тек кері алып болмай. Сіз маған нешек қарайсыз? Можно выпарить ее, можно. Алина и Камила. Алина һәм Камиля безне аштан тұзын алырға үйреттілер. Шулай тәқдим етәләр ғумән. Рәхмәт. Кішілер мұнда бетінде туған күнге жиылғаш, алар бұл барны біләләр һәм аларның бірінші хатирәләре нинди булган микән менә шушы бар белән бәйле. У меня татарский на уровне понимания слов, но я не могу красиво на нем вот так, как ты говорить. Үзенчә генә ярар әйтим. Әкрен генә сөйләшәбез. Мин соль турында Birinci tapkır. Üç yıl elek. Әйе, мында килдем. Тәпи. Бас кызыма пипе. Бірінші іші ашқанын хатırlыйсың ба? Хәтерлим. Нәрсені анда ұшыратты? Очень суровый мужчина. Алар сене пайда керткәннәрдән ишетмәйді. Уф, Алла, нәрсә сөйлисең? Алда гөл арта шашак, сабылыгы. Еще один раз был. Мне понравилась, в принципе, атмосфера и то, что здесь человечный подход. И у нас воду не отобрали сразу. Очень вайбово, да. Мы были на некоторых мероприятиях в других барах. Нам не зашло, короче, а тут прям атмосфера очень классная. Да, конечно. Это было 4 года назад. Я поступила в институт, и у меня знакомые музыканты пригласили меня сюда. Вот я пришла, послушала, и как-то даже вышла на сцену через какое-то время. Вот я пою, я вокалистка. Юг. Сэндвич бирделер.
җырлап, Яңа елда җырлаячаксыңмы Тыйынбыда? монда? Юк, Тыйынбыда яңа елда. Тынгада түгел. Юк. Bu yigit әйтә, сез биеп тә аласыз. Әйе, я и на танцы хожу, да. Нурбекнең дусты димәксез. Нурбекнең дустымы син? Юк. Хорошо, чуть-чуть я говорю. Впечатления незабываемые. На самом деле здесь очень клевая атмосфера, потому что разные возраста и разные люди, в принципе, по типажу, по стилю одежды встречаются. И главное, у них у всех один вайб. Это очень классно. 18 яшь Әйе, Сәсәрәттә булдымы? сәләттә булдым. да Булдым, әйе. Бер кеше әйтәм сезгә. Әгәр дә бер кеше башта торып җиңдердегез сөйләшмичә. Аннан соң барыбер аңлап тегән нәрсәне әйтеп бирә икән. Сәсәрәттә булдым. Көлеп да чыктым сәхнәгә һәм җырладым да әйбәт кенә бийдем. Нимәгә? Нәрсәгә? Җәй көне барыш дигән шушында бийде. Һәм монда кар туган. Кар бии монда. Кызның туган көне 8-нче туган көне үтеп бара. Без анда керә алдык, кешеләр белән аралаша алдык. Һәм гомумән кызыклыларны очраттык. Яшәсен соль, яшәсен тоз. Самат, син бөтенләй икенче якта торасың түгелме? Минем сезнең якта эшем бар. Көн сайынмы? Шундый, бетми торган эш. Айсы ничек карап калды? Ау мине кызыксындырмый. Кем кызыксындыра? Сер булмаса әйт. Андай нурда карап калды. Шулаймы? Мин күрмәдем. Дилбәр, нигә син миннән көләсең? Үзең дә беләсең бит. Синең уйларыңны каян белим инде, мен Самат. Сизмисең дәме? Дөрсен. Мин бит күрәзәче түгел. Узын сүзнең кыскасы. Мә, Самат, нәрсә бу? Самат!